Чирата хадис ган Әби Әйюб. Әби Әйюб хәбәр итә. Кала әтән нәбию саллаллаһу алейхи ва саллям, нәби саллаллаһу алейхи ва саллям аграби. Бер вакыт пәйгамбәребез янына бер бедуин килә. Бедуин авылда яшәүче кеше. Факала я Расулаллах, әйтә, эй Аллаһның илчесе, инни ухиббул хайл. Чынлыкта мин атлар яратам. Атлар яратам. Ә фил җәннә хайл, җәннәттә ат булырмы ди? Каля Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям, ин удхилтәл җәннәтә утита бифарасин мин якутатин ләху җанахан. Шунда Аллаһның илчесе әйтте моңа, әгәр син җәннәткә керсәң ди, әгәр син җәннәткә керсәң, сиңа ат бирелер. Һәм бу атның ике канаты булыр, һәм бу ат якуттан булыр. Якут, ягъни ул э, яхот, ягъни драгоценный камень. Бу ат якуттан булыр. Фахумилта галейхи. Һәм син шушы ат, сине шушы атка утыртырлар. Сумма тара бика хайсу шит. Һәм син шушы ат белән җәннәтнең кайсы җиренә очарга телисең, шунда очырсың. Җәннәтнең кайсы җиренә очарга телисең, шунда очачаксың дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә җәннәттә кеше ни тели, шул булачак. Кеше ни тели, хәтта ул теләмәгән, аның акылы да җитмәгән шул нәрсә булса иде дип акылы да җитмәгән, аңа Аллаһ нигъмәтләр бирәчәк. Һәм җәннәттә болардан кала иң яхшы ләззәт ни булачак? Аллаһның йөзенә карап ләззәтләнү. Аллаһның йөзенә карап ләззәтләнү һәм Аллаһ субхана тәгалә безне барыбыздан аның йөзенә карап ләззәтләнүчеләрдән итсә иде. Амин. Дәвам итәбез.